Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Азнакай район үзәк хастаханәсе кунаклар кабул итте. Әлмәттә бүтән Россия студентлары медицина һөнәрен үзләштерәчәк. Колабызда яшьләр марафоны дәвам итә. Азнакайда эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин булып китте. Район башлыгы Марсель Шайдуллин озатуында ул район үзәк хастаханәсендә булып, андагы персонал белән аралашты. Бу хакта тулырак алдагы видео язмада. Марсель Мансурулы Азнакай үзәк район хастаханәсе эшчәнлеге белән җентекләп танышты. Ведомство башлыгы кабул итү бүлмәсе, реанимация блогында, хирургия бүлекләрендә булды. Диагностика кабинетлары эше белән танышты. Министр шулай ук йөкле хатыннар белән эшне оештыру турында белеште. Азнакай районы хатын-кызлар консультациясенең үз психологы бар. Булачак әниләр өчен мәктәп дәресләре үткәрелә. Азнакай районы сырхауханәсендә, хастаханәсендә, йогышлы авырулар бүлегендә дә ремонт эшләре башкарылган. Заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән. Яшь персоналлар белән янәшә ветераннар советы да сафта. Безнең оешмада 577 ветеран учетта тора. Аларның арасында тыл ветераннары, тыл ханымнар, сугыш чоры балалары бар. Бүтән состав белән төрле чаралар үткәрәбез. Төрле дәвер булды инде, төрле дәвер. Мин эшләгән заманда гына менә төзелде медсанчасть дигән здание иде, ул хәзерге вакытта терапия, хирургия урнашкан. Ул салонда, аннан соң мин эшләгән дәвердә поликлиника расширяется дип ана элекеге УПН-ПКРС зданиесенә күчерелде. Скорый помощь мин эшләгән заманда менә Островский урамында иде, ана нигә элекеге поликлиника урынына күчерелде. Материально-технический базалар хәзерге вакытта әйбәт, Аллага шөкер. Марсель Миңнуллин район эшчәнлеген уңай бәяләде. Сейчас многое создано и в системе здравоохранения. Тут, если нужны какие-то технологичные центры, сейчас республика разделена на объединения, в частности, Азнакаевская центральная районная больница, она вошла в объединение под кураторством Альметьевской многопрофильной больницы. Нет проблем, если нужно какое-то вмешательство технологичного центра, перевестись в Альметьевскую многопрофильную больницу. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә Альмедик бүтән Россия студентлар медицина отрядын ачу тантанасы узды. Проектта Россия Федерациясенең 11 субъектыннан аерым алганда Мәскәү шәһәре, Воронеж, Новгород, Псков өлкәләре, Алтай, Пермь крайлары, Карелия, Мордовия, Чувашия, Башкортстан һәм Татарстан республикаларының 25 медицина отряды вәкилләре катнашачак. Всероссийский студенческий медицинский отряд «Альмедик» является трудовым проектом, который второй год подряд будет проходить на территории Республики Татарстан. Проект 10 июльдән эшкә кереште һәм 25 августка кадәр дәвам итәчәк. Шул арада проектта катнашучылар Әлмәт медицина учреждениеләре базаларында эшләячәк. Студентлар һөнәрләрне үзләштерәчәк. Кече шәфкать туташы, санитар, шәфкать туташы, медицина статистигы, медицина регистраторы, шәфкать туташы. Я считаю важным для студентов медицинского именно начинать свой путь с младших медработников, чтобы потом в будущем полностью стать квалифицированными медработниками не только в плане диплома, но и в плане своих практических умений, знаний, которые можно применять на практике. Тантаналы ачылышта булачак медиклар үзләренең осталыкларын тормышка ашыру өчен үгет-насихат сүзләрен алдылар һәм антларын бирделәр. Всероссийский студенческий медицинский отряд «Альмедик» в составе 25 человек из 11 регионов Российской Федерации к третьему трудовому семестру готов. Рапорт сдала командир отряда Сафронова Анита Геннадьевна. Рапорт принят. Путевкасыз эшкә керешеп булмый. Моны булачак медицина хезмәткәрләре былтырдан ук башланып киткән гадәттән үк белә.
Хезмәт семестры вакытында проектта белемнәрнең теоретик базасын алуга, үз һөнәри күнекмәләрен һәм осталыкларын арттыруга, көрәшчеләрнең иҗади сәләтләрен яхшыртуга, шулай ук сәламәтлек саклау системасында хезмәт тәҗрибәсе алуга юнәлдерелгән спорт, мәгариф, иҗади һәм мәдәни масса күләм характердагы чаралар оештыру планлаштырыла. Проект Татнефть компаниясенең грант ярдәме белән тормышка ашырылды. Калабызда бәхетле Әлмәт исеме астында яшьләр марафонына старт бирелде. Ул яшьләр эшләре буенча федераль агентлык һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы ярдәмендә регион для молодых яшьләр сәясәтен комплекслы үстерү программасы ярдәмендә тормышка ашырыла. Марафонның чираттагы чарасы хакында алдагы материалда. Бәхетле Әлмәт яшьләр марафонына узган атнада старт бирелде. Җәй узагына кадәр һәр шәмбе көндә яшьләр үзәге алдында төрле чаралар узачак. Бәхетле Әлмәт марафонына килүчеләр арасында нефтчеләр баш каласында мотор проект бар икәнен ишетеп бирегә килергә булдык, диючеләр дә бар. Азнакай районынан Әлмәт районына кунакка килдек. Үзебез инде Мәнәүз авылында директор булып эшлим. Сәбәй авылыннан коллегабыз белән бергә кунакка килдек. Бик матур чара, безгә бик ошады. Мастер-классларында катнаштык, менә значоклар ясадык. Махсус значоклар Бәхетле Әлмәт дип. Азнакай районы кунаклары тагын да калабызга бигрәк тә әлеге марафон кысаларында узучы чараларга килергә җыена. Үзләре бүлеккә милли киемле курчак белән татар телендә китап алып килгән. Яшьләр үзәге мөдиренә рәхмәт әйтүче һәм китап бүләк итүчеләр калабыз халкы арасында да бар. Әлмәт районында Россия иҗтимагый фонды татар гаиләсе эшләп килә. Һәм инде үзебезнең гаилә клубыбыз Ваклат Тукай исемендә китапханәдә бүгенге көндә эшчәнлек алып бара. Шуңа күрә без менә бүгенге бу проектны бик хуплап, зурлап килдек. Бик яхшы проект, искиткеч, безгә бик ошады. Гомумән балаларга да мөмкинлек бар, өлкәннәргә дә. Бәхетле Әлмәт марафоны яшьләр эшләре буенча федераль агентлык һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы ярдәмендә регион для молодых яшьләр сәясәтен комплекслы үстерү программасы ярдәмендә тормышка ашырыла. Ул 14 яшьтән 35 яшькәчә әлмәтлеләргә сәләтләрен ашырга һәм каникуллар чорында да үсештә булырга ярдәм итә. Марафонның икенче чәршәмбесе әлмәтлеләргә территория кавер төркеме чыгышларын тыңлау, мастер-классларда катнашу, коуч белән бергә үзеңне үстерү инструментларын барлау белән истә калды. Коучлар ассоциациясе коучы, бизнес-тренер һәм игропрактик Рәзилә Кирдина, Фортуна тәгәрмәче якын тирә вакытта тормышыбызның төрле өлкәләрен үзгәртеп була торган технология икәнен аңлатты. Сегодня мы здесь с горожанами, с молодежью в том числе, рассматривали колесо фортуны. Это одна из коучинговых технологий колеса баланса. Это о жизненных сферах, которые мы можем улучшить в ближайшее время. Я думаю, что для молодежи это важно, иметь перед собой какой-то ориентир и понимать, куда ты хочешь двигаться и чего ты хочешь достичь в этой жизни. Ребята сегодня поработали, они задавали вопросы, они для себя поставили напоминалки, что через неделю они будут делать отчет для себя, да, чего они достигли за эту неделю, что они делали для того, чтобы эта сфера жизни, которая немного западает, чтобы она улучшилась. Линия Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында Санкт-Петербурглы Сергей Артемьев күргәзмәсе ачылды. 29 июльгә кадәр портрет һәм пейзаж жанрларын яратучы рәссамның эшләре белән танышырга була. Фотосурәтләр кебек натураль күренә торган эшләрне калабызда тәкъдим итүне безнең иҗат төркемендә күреп кайттым. Для хороших новостей, в принципе, кроме своих работ, я привез вам нашу питерскую погоду. Картиналар классик реализм стилендә башкарылган. Аларның һәрберсе хакында автор бәйнә-бәйнә сөйләп узды. На край картины падает солнечный луч вот размером с эту картину. И вот как солнце двигается, это проходит минут 12, вот так вот медленно двигается. Вот. Доходит до края картины, это был свидетель Пуща.
Сергей Артемьевны үз һөнәренең виртуозы дип атыйлар. Рәссамның осталыгы беркемне дә битараф калдырмады. Ну, я такой первый раз вижу. Вот так пастелью, так изображать через лупу, как он рассказал. Это, конечно, это дорогого стоит. Беренче карашка күп кенә картиналарны фотолардан айырып булмый. Бары тик җентекле тикшерүдән соң гына барысы да үз урынына баса. Рәссам сүзләренчә, бәйгеләрдә катнашкан сайын рәсемнең фотография түгел, ә чын эш икәнен дәлилләргә туры килә. Кто-то любит джаз, а кто-то слушает оперету. Поэтому и в изобразительном искусстве тоже есть совершенно разные пластические языки. И Сергей Артемьев вот дарит ту добрую вечную классику. Луч Әлмәт телекомпаниясы «Анука бабушки, Анука дедушки» әбиләр һәм бабайлар телевизион проектын башлап җибәрә. Конкурста 60 яшьтән өлкәнрәк гаилә парлары катнаша ала. Моның өчен 1 сентябрьгә кадәр гаиләгездәге буыннан буынга күчә торган традицияләр турында сөйләп, шөгыльләрегезне күрсәтеп, видео язмаларыгызны экраннардагы почта адресына җибәрә аласыз. Компетентлы жюри җиңүчеләрне 18 сентябрьдә конкурсның финалында билгеләячәк. Финалистларны безнең партнерлардан затлы бүләкләр көтә. Нинди генә яшьтә булсак та, актив яшәү рәвеше алып барырга мөмкинлеген һәр кемгә исбатлагыз. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.